Кыш сиздерми генә үтеп бара. Яз җитәргә дә күп калмый. Әлегә басулар калын кар астында йокыга талса, игенче күңеле тыныч түгел. Алда язгы мөһим кампания. Аны уңышлы башкарып чыгу өчен техника ремонтын һәм башка чараларны тизләтергә кирәк. Максим Горький исемендәге кооперативның Кадер машина трактор мастерскойына барып кергәч, иң беренче һәр механизаторның үз техникасы янында мәш килүе, хуҗалык рәисе Мансур Әхмәтовның алар янына барып киңәшләрен бирүе, эш барышы белән кызыксынуы күзгә ташланды. Нигездә техника ремонты оешкан төстә барып, яшь җитәкче һәр нәрсәне контрольдә тота. Кооператив буенча бүген язгы чәчүгә әзерлек бара. Баштан инде тырмалар ремонтланды. Bundan kultivatorlar ремонтланды. Бүгенге көндә инде кәтүкләр ремонтлана. Язгы чәчүгә инде без алдык яңа К739, аңа инде алыначак пассивный комплекс. Шуларның барысында барлап эшкә әзерләйбез. Тракторлар буенча инде тракторларның механизаторлары түгел, барысы да әзер. Кеше җитә. Алла берсә чәчүне исәнен бетерербез дип беләбез. Кооперативның 2 Сеңрән һәм Кадер бригадаларында ремонт эшләре киң җәелдерелеп, ул үз югарылыгында башкарыла. Әйтергә кирәк, язгы басу эшләренә катнашачак 12 культиватор, 220 тырма, чәчү агрегатлары төзекләндерелеп, күптән инде алгы сызыкка куелган. Кәтүкләрне төзекләндерү төгәлләнү алдында. Шулай ук 2 МТЗ-82, 1 МТЗ-12дә 21, 2 Т-150 тракторлары ремонтланган. Кадер бригадасы бригадирлары Фикус Омыслухов, Ринат Габдрахманов, машина-трактор мастерской мөдире Рөстәм Ярмөхәмәтов җитәкчелегендә ремонтчылар Тәлгать Амаликов, Фидус Нәбиев, Мират Мөхәммәтов, Фирдәүс Мөхәммәтов, Эдуард Федоров, Сеңрән бригадасыннан Мулланур Галин, Вильнюс Шафигуллин үз эшләренең нечкәлекләрен белеп, аны оптималь срокта төгәлләү максатын куеп башкара. Механизаторлар Хәмзә Бакиров, Мисхәт Сейфуллин, Айдар Бакиров, Илдар Хайбрахманов, Вилдан Ягафаров, Флюс Ялалов, Нәҗип Салихов, Азат Сабиров һәм башкалар мөһим компанияләрдә өзлекләр булмасын өчен үзләре хезмәтләндергән техникаларны караулы тота. Авыл хуҗалыгы машиналарын ремонтлауны тәэмин итүдә эретеп ябыштыручы Дифкат Дәүләтов механизаторларның якын ярдәмчесе булып тора. Бер сүз белән әйткәндә, Горькийлыларның алда торган мөһим кампанияны уңышлы башкарып чыгарга тулы мөмкинлекләре бар. Мая газетының махсус хәбәрчесе Лира Гәрәева, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.